Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Төрле ил өлкәләрдә гомер итүче милләттәшләребезнең яшәешен яктыртабыз. Бүген безнең программада. Шәхесләр сәхифәсендә Эльмира Шәрифуллина. Минем инде бөтен гомерем мәктәп мәгариф белән бәйле. Педучилищене бетергән, укытучылар гаиләсендә тәрбияләнгән мин. Фәнис Фәтхи Башкортстанның Мишкә районындагы татар авылларын барлый. Янакыш авылы милләтебезгә әллә күпме танылган шәхесләрне биргән, Рейхстаг түбәсенә байрак кадаган Гази Захитов шуларның берсе. Яше 94-тә, күңеле белән 18-дә. Зөһрә Нуруллина озак яшәүнең сере белән уртаклаша. Картаерга теләмәсәң дә, картлар килә икән. Батырлар бетә икән, дигәннәр китә икән. Сөйләгән сүзләрең дә дилләргә оча икән. Ульяновск шәһәрендә яшәүче иҗат әһелләре Сембер язлары китабын тәкъдим итә. Әлеге китап өлкәдә татар телендә чыккан беренче китап буларак Сембирләр өчен иң кадерле бүләк итеп кабул ителде. Инде бүген Сембирләрнең кулында яңа, аның 6-нчы чыгарылышы. Җыр сырап типкән йөрәк бар. Ягыз, мәйдан бирегез. Күктән төшмәгән бу бәхет, кадерләрен белегез. Тапшыруыбызны күренекле шагыйрә, Татарстан Республикасының ат казанган сәнгать эшлеклесе Эльмира Шәрифуллинаның шигырь юллары белән башладык. Үрнәк, абруйлы, милләтебезнең данын еракларга таратучы шәхесләребезнең берсе ул. Бүген шәхесләр сәхифәсендә Эльмира Шәрифуллина. Килеп җитте көткән сәгать, изгелекләр кылыр өчен чыгып торсын төрле сәбәп. Елгаларым көнгә ага, көнгә ага, көн дә ага. Үзәннәргә бу таңнарым ак каймактай томан яга. Шык томчысы кебек эшкерсез, чиста, нәфис һәм моңлы аның шигърияте. Уй гамәлләре дә гел изгелектә. Тыныч, сабыр хылыклы Эльмира Шәрифуллинаны затлы шагыйрә дип йөртәләр. Балалар һәм өлкәннәр өчен бер тигез иҗат итә ул. Ә аның шигырь юлларына ничә-ничә романс язылган. Шагыйр кеше чынлап та аерылып тора ул. Чын-чынлап аерылып тора. Безнең күңел күрәсең, ничектер икенче. Миңа кайчагында әйтәләр, исәнләштем, узып киттегез диләр. Мин күрәсең, белмим, күрсәм инде мин бер кешенегә дә игътибар күрсәтми калмыйм. Андый хәдәтем юк. Күрәсең, менә ниндидер шундый яклар бардыр. Эльмира Шәрифуллина Мәслим районы Симәк авылы кызы. 1947 елның 4 июнендә туган. Минзәлә педагогия училищесын тәмамлый. Мамадыш шәһәрендә пионерлар йорты директоры һәм мәктәптә укытучы булып эшли. Аннан әкренләп журналистикага күчә. Ялкын яш ленинчыда эшли, югары белем ала. Минем инде бөтен гомерем мәктәп мәгариф белән бәйле. Педучилищене бетергән, укытучылар гаиләсендә тәрбияләнгән мин. Укыган мәктәп елларында укта без инде шул кадәр актив пионер эшләре белән шөгыльләнә торган булып үстек инде без. Үзенең юбилей кичәсендә ул дулкынлануын яшерми. Юбилейлар дип ул кадәр ансына мин артык әһәмият итмәдем. Минем барыбер тамашачы белән күрешергә теләгем зур иде. Менә шул хыялым бүген Алла бирса тормышка ашачак. Бәхет төшенчәсе инде ул бик киң кырлы. Ул исән сау, балаларым исән саулар, оныкларым бар, 4 оныгым бар. Алар минем, олы оныкларым минем шип-шиста иттереп туган телдә сөйләшә, башка телләрдә дә сөйләшәләр. Кызларым да шулай Аллага шөкер. Бу минем өчен горурлык һәм бәхет шулай ук. Бар елысы килгән хатын-кыз бит инде без. Хатын-кыз һәр вакытта йомшак күңелле ул, нинди генә нык булып күренсәң дә, миңа әйтәләр, без сезгә сокланабыз, сез көчле рухлы диләр. Ләкин минем дә сынган вакытларым бик күп. Эльмира Шәрифуллина шулай ук проза жанрында да эшли. Яшьләр тормышына багышланган очерклар, балалар өчен хикәяләр яза. Ә гомумән тормыштан канәгать, адым саен булганына шөкер дип яшәүче шәхес ул. Былай булганда әле, аягымда йөргәндә, эшли алганда,
оралаша алганда, яза алганда, әле мине һәммән шакралар мәктәпләргә туктаусыз әйтеп тә карыйм, әйтәм, миңа үземә дә әйтәләр, мин үзем алай дип баш тартканым юк, миңа әйтәләр инде, яшьләр йөрсен инде, ник һаман син дип үземнең мине азрак кызганган кешеләр дип әйтим мин дә, ял бирергә тырышкан кешеләр миңа әйтәләр. Әмма ләкин күрәсең, минем инде теге балалар белән очрашу, үзем шул балалар дөньясыннан чыкканга күрәдер. Балаларны бик якын итәм, бик яратам. Мәктәпкә бару, балалар белән бару миңа шатлык. Мин рәхәтләнеп барам, дөресен генә әйткәндә, алар белән очрашуга. Чөнки күпмедер миннән алар әгәр ниндидер ярдәм алып, теге мәхәббәт, шигърияткә, әдәбияткә, туган телебезгә мәхәббәт уятып кайталам икән менә шул очрашулар вакытында. Минем өчен ул зур шатлык. Хушлавышның сукмаклары кайыл белән кайылган. Моңнарым, күңел җырларым тукай белән байыган. Яраткан укучылары аңа юбилей кичәсендә рәхмәтен белдерде, үзләренең кайнар чыгышлары белән. Ә гомумән Илмира ханымның дуслары, хезмәттәшләре, укучылары залына тутырып килгән иде. Илмира апа ул зур шәхес. Беренчедән, икенчедән ул минем туганым, ул минем бабамның сиңлесе һәм бу минем өчен бик зур горурлык. Мин аның белән горурланам. Һәм инде әлеге кичәдә чыгыш ясавым белән мин бик бәхетле. Ул искиткеч, сабыр, нишкә күңелле, ярдәмчел. Минем өчен үрнәк булган туган. Илмира апа безнең өчен бик хәстәрлекле шәхес, чөнки без кисә килдек, килүебездән килеу менән ул шылтырата башланы, минут һайын шылтырата. Һеҙгә нәмә кәрәк, нәмә эшләтәйем, ашанығыҙмы, урынлаштығыҙмы, шул тиклем хәстәрлекле, тынғыһыҙ. Илмир апаны был юбилей менән тағы ла бер тапҡыр ҡотлап, уға ныҡлы һаулыҡ, шундай ижади уңыштар теләйбеҙ. Кеше булараҡ та, ярҙамшыл кеше булараҡ, беренсе сиратта, һәм дә тырыш эшчән кеше булараҡ, аның әҙәбиәтта үҙенең тотҡан урыны бар. Чөнки ул халык кызы түбәннән күтәрелгән һәм халыкның ихтияҗларын, аның рухи ихтияҗларын яхшы тоеп иҗат итә торган шагирәе. Һәм әйтер идем, ул шигырьләр дә яза, поэмалар да яза. Инде шагирә буларак бега калса, бүген иң актив иҗат итүче шагирәләрнең берсе мин аңа бүгенге кичәдә бик теләп катнашам һәм аңа яңа уңышлар телим. Илмира ханым алға таба да ижади планнар белән янып йөри. Темалар бар, ул бар, ләкин вакыт кыскарып бара. Язасы килгән әйберләр дә бик күп. Язылмаганнар да менә өлгереп булмады дип үкенеп йөргән әйберләр дә күп, күп билгеләр. Ул инде һәр бер язучыныкы шулай. Ләйсин Вафина, татарлар, Казан. Тапшыруыбызда һәр даим татар авылларын барлыйбыз, танытабыз. Хәзер юлыбыз Башкортстан Республикасына. Аның Мишкә районында 12 татар авылы бар. Районда беренче тапкыр аларның берлектәге бәйрәме оештырылды. Бер атна дәвам иткән чараларга Йомгак, Яныкыш һәм Бабай авылларындагы тантаналар белән ясалды. Бәйрәмнән безнең хәбәрчеләр әзерләгән видео язма. Башкортстанның Мишкә районы татар авыллары көннәрен үткәрү башлангычы белән татар конгрессының биредәге бүлеге чыга. 12 татар авылының һәммәсе дә катнаша әлеге чарада. Бер атна дәвам иткән бәйрәм барышында төрле конкурслар оештырыла. Укучылар арасында инша язу, шигърият буенча конкурслар үткәрәбез. Аңа әзерләнгәндә балалар белемен камилләштерә, тел буенча телнең үзенчәлекләрен ныграк тагын да өйрәнә. Татар хатын-кызлары арасында ханым султаным, гүзәл ханым конкурслар үткәрәбез. Татар авыллары көннәрендә йомгак ясау тантанасы Яныкыш авылында башлана. Янакыш авылы милләтебезгә әллә күпме танылган шәхесләрне биргән, Рикстаг түбәсенә байрак кадаган Гази Захитов шуларның берсе, аның истәлеген биредә кадерләп саклыйлар. Бөтен дөнья татар конгрессы җаваплы хезмәткәре Илдар Миңнегәрәев белән конгрессның Башкортстандагы вәкиле Алик Лукманов та бәйрәмдә хөрмәтле кунаклар. Алар район китапханәләренә байтак татар китаплары бүләк итә. Кунакларны иң тәүдә Янакыш авылы музее белән таныштыралар. Ауылының тарихы һәм аның күренекле кешеләре турында бай мәгълүмәт тупланган биредә. Ауылның исеме Янакыш. Беренче версиясе аның Яңа Куш дигән версия, икенчесе Яңа Кош дигән версия. Бәйрәмдә катнашучылар Янакыш авылының 9 еллык мәктәбенә дә керә. Әлеге белем ушагына да оптимизация җилләре кагылган. Хәзер аны бөтенләй ябу куркынычы да бар.
әмме оқытушылар оны нишікте соқлап болырға тұршашақларын әйте. Біздің мәктепті бары тек татар балаларына ұқымай, қатта бір-екен мұари баласы да бар, рус балалары да бар. Олар татар шамына бігей бәттіріп әлігіне сүйләділер, үзлерін шығырларын, сүйләрін әдәбет тілді де бік матур сүйләшелер балаларыбыз. Отнасына 2 сағат татар тілі ұқытыла мәктепті ұқы сөбәкбелері бар, китапларыбыз бар, мұқтажлық көрмейбіз. Ауылда матурғына мешіт те түзілген. Онда юрушілер әліге көп болмаса да, тиешле ғибәдәтләрне башкару мөмкинлекләре тудырылган. Күбрәгә инде алардың да арасында апалар, ул яшьтә булган апалар йөриләр. Һәм дә инде менә шул хәйр садака салучылар була. Татар авыллары көннәрен йомгаплауның төп өлеше бабай исемле авылга күчә. Кунаклар иң тәүдә мәчеткә керә. Районда иң беренче булып төзелгән Аллаһ йорты бу. Имамы Рәҗәп хәзрәт Шәймиратов дин сабакларын да алып бара. Үлкеннәр белән бергә балалар да бик теләп йөри монда. Районыбызда 10 мәчетебез бар. Мишкә районында һәм мәсәлендә хәзрәтләребез бар, Аллаһка шөкер. Инде җомга намазлары укыйбыз. Укытабыз, Аллаһка шөкер. Бәйрәм кунаклары мәчет янәшәсендәге обелиск каршына чәчәкләр сала. Авылдан 220-дән артык ир егет сугышка китә. Шуларның яртысына гына туган якка кире әйләнеп кайтырга насип була. Бәйрәмнең төп тантанасы авыл мәдәният йортында дәвам итә. Файда кул эшләре осталары һәм биредә җитештерелгән ризык нигъмәтләр күргәзмәсе каршы ала. Кишәгә килүчеләрне район хакимияте башлыгы Рөстәм Мусин да ихлас тәбрикли. Әлеге бәйрәмнең дәвамлы булуын телим. Һәрбер авылда шушы татар конгрессының представительләре бар. Аларның үзләренең планнары бар. Менә һәрбер авылның без бәйрәмләрен үткәреп торабыз. Бүгенге бу бәйрәм уже менә Мишкә районында татар авыллары көне менә безнең яңа шушы татар җәмгыяты оештырып җибәрде инде. Менә бүген килделәр безгә Татарстан конгрессыннан зур кешеләр, үзе безнең Башкортстан татар конгрессыннан килделәр кешеләр. Аларга барысына зур рәхмәт. Районның барлык татар авылларыннан килгән милләттәшләр чыгыш ясый бәйрәмдә. Әйе, талантлы татарлар яши Мишкә районында. Аларга үз сәләтләрен, һөнәрләрен күрсәтү өчен кирәк тә инде мондый бәйрәмнәр. Монда инде гаиләләр, ярышлар, гаиләләрнең матур күркәм гаиләләр күрсәтү, шуннан соң татар балаларының иншалар, монда яздыру, мәктәпләрдә эшләр, шуннан соң хатын-кызларның киемнәр, төрле-төрле театрлы эшләгән күренешләр күрсәтү, шуннан соң ислам дине буенча бәйгеләр, менә шундый күп чараларны үзенә алган. 60 ел бергә яшәгән 4 гаиләне хөрмәтләү мизгилләре дә аеруча күңелле. Аларга истәлекле бүләкләр тапшырыла. Кичәдә төрле конкурсларда җиңүчеләр дә рәхмәт хатларына һәм бүләкләргә лаек. Ә иң мөһиме, узак вакытларга истә калырлык якты хатирәләр белән таралышты Мишкә төбәге татарлары. Фәнис Вәтхи, татарлар, Башкортстан, Мишкә районы. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Яше 94-тә күңеле белән 18-дә. Зөһрә Нуруллина озак яшәүнең сыры белән уртаклаша. Картаерга теләмәсәң дә, картлар килә икән. Хатерләр бетә икән, диеннәр китә икән. Сөйләгән сүзләрең дә дилләргә оча икән. Ульяновск шәһәрендә яшәүче иҗат әһелләре Сембер язлары китабын тәкъдим итә. Әлеге китап өлкәдә татар телендә чыккан беренче китап буларак сембирләр өчен иң кадерле бүләк итеп кабул ителде. Инде бүген сембирләрнең кулында яңа, аның 6-нчы чыгарылышы. Утлар, сулар киштең батмадың, авыр еллар буйлап атладың. Бирешмәдең җилгә, буранга, шин мәгънәсендә кеше булганга. Бу шигырь юллары киләсе видео язмабыз герое Зөһрә апа Нуруллинага багышлап язылган сыман. Үзенең 94 яшендә 5 вакыт намазын калдырмый, Коръәнне гарәп телендә укый, гәҗитләр барлы телевизор карый, кроссвордлар шишә, уйык башлар бияләй бәйли. Кыскасы тормышның бар ямен тәмен тоеп яши. Бөек Ватан сугышы еллары һәм сугыштан соңгы җимерекләрне төзәтү авырлыкларын кичергән, намуслы хезмәт белән көн күргән Зөһрә ханым белән
келесі видео язмада яқыннанырақ танышырбыз. Қартайырға тілемәсең де, қартылтар келе екен. Қатырлар бұта екен, зейіндер кете екен. Сейлеген сіздеріңді зейлерге ұча екен. Ешілізен районының Василева бестесінде ғымыр етуші шиғри көңілі Зүхре Апануруллина 70 кешін тұтырға ішқына қалем тибірете башлый. Тұрмышның ошысын, түшісін күріп үссе де, оның ижаты дүнияға болған мәхәббәт хейсләрі білен суғарылған. Өзімнің тұрмышы мені Аллаға шәкір, бек шекір балаларым, алтын бағаларым, рақбәт жоғысын, 94-ші ешке етті менді. Эш біле ешедім, 10 ешінен эш білен шүгілдені кәтіптім, отауғаны чығып, ұрағын ұрдым, пәченін чаптым, ұратларын үйдім, кейбендерін көйдім. Тіңгіт миналарда, малатикаларда суқтырдық, вейлкаларда әйлендіріп, тіңгіт миналарда үрдім, барсында шыладым. Аллаға шекер. Яшәуімнің сірі үштәдіп өлеймінді, қызметімді болды яшәуімнің сірі. Зүхре апа 10 яшыннан бирле хизмәт юлында Бөйүк Отан сугышының ошы йыллары да аның жилкәсенә төшә. 15 километр урманнарга бардым, үгездеге тыйырлар белән сугыш йылында утын юк иде ул вакытта авылларда тормыш уңайсыз булды инде. Киярга, ашарга, ичәргә сугыш йылы күрсәтте инде безгә. Бөтен каршылыкларын күрдек. Зүхре апа сугыш йылларында күргән авырлыклар турында сөйләргә бик үк яратмый, әмма хәсрәтле сугыш йыллары онытылмый. Дәрияларға аққан ағым суның тауышлары тыңлый құлақта. Әлші суғыш ашы қасыретлер ойылып қалды біздің күректе. Зүхре апаның әтесі Ғалимжан абы елі бізге жиңу білен қойтқанда, ауылға үзіліп сағынған ғайлесі, бұаллары янына 15 шақырым қалғаш, құралы талаушылар тарафынан яуызларша отып өтірлі. Күрішмесе қалдырды. Түшімді әтені кіте-кіте түшілерімді кітіп, Утрам, юг, эти котмады, шла и треп, шулда, не болган, не бакай, не болган. Тыш күрдім, тышымда, эти матур кейнген, яшыл гимнастор кылар бұл әнелер, военный кейнде кейнген енді. Эти кулын сұзды, менде кулымны сұздым күрістерге, зор пиала, колым пиала тышты орага. Мына шул тыш, ис кеткес болды. Әне кәсіледім да, әне хуайлы болсын кызым дейді шул. Сондай хәлләр инде сеңелем. Бартан итте байтак. Аллаһка шөкер. Бирешмәдек яшәдек. Сугыш вакытын, сугыштан соңгы елларны еламыйча искә төшерә алмый Зөхрә апа. Әмма тормыш дәвам итә. Укытучылык һөнәрен сайлап, бар язмышын балаларга багышлый ул. Сөйгән яры һөнәре буенча табиб булган Фатих Гатин белән танышып, матур гаилә корып җибәрәләр. Өч баланы тигезлектә, бәхет шатлыкта тәрбияләләр, аякка бастыралар. Yani bizden geçen en kadirli kişi, yani ne biz bir yaratabız. Min üzgümrümle eniden başka göz aldığına da getirelmeyim. Tuğandan birli hemen eni bilen, eni bilen eti bir matur tırmışta yaşadılar. Bizge örnek bulup, matur gömür ettiler. Profesiye saylağında etinin ilişi zor bulgan deyip uyluyuz. Eti işledi Фельдшер акушерлік пунктында медир болып, медицина білгәтші болып, ол бізге жолына ол көрсетті. Бүгін Зүхре апа үш баласының қадірлі ғазиз әнісі, биш ұнықның яратқан әбісі, балдан баллы болған ике ұнықшығын яратып, сүйіп туя алмай. Ұлы еште болса да, яңадан яңа шығылдар өзләштіре, китаплар, газеталар оқи, тотарлар топшыруын да яратып қары екен. Бейлим, наскілер бәлім, миллиард, наскім бәйлеген мәдір енді миллиард. Австралияға қалды бәйлеп ебәдім. Ғайлесіне өрнек күші, балаларына ұлы түрек, дусларына туғанларына кенесші, ұнықларына ғыруланырлық дәуәне ол. Ол ескеткеш, іпілі, мәңгіләрікті кеші. Аның әйткен хәрбір сөзі біздің ешәу үшін, үсіп үшін, хизмәт итә. Безнең Зөхрә апабыз гомер буена образование системасында эшләп, яшь буыннарга белем тәрбия бирде. Халык өчен ул үрнәк, безнең өчен остаз ул. Ул безгә киңәшләрен бирә. Аның шундый матур итеп сөйләүләрен тыңлыйсыңа килеп тора. Яшел Үзән районының Васильева бистәсендә узган һәрбер чакырган чарага, очрашуга да бик теләп йөри.
Яшыл үзен түбегінде біздің Васильева бестесінде ұзын ғымырлы зор стажлы актив ветеранларымыз бик көп. Міне шуларының бірсі ол Зихре апа. Бізде ұздырыла тұрған көп санлы чараларда актив қатнаша ол яшілерге кенешлерін бере. Дени сабақлары білен мектеп балалары қашында чығыш ясай. Бұ мақтауға лайық әлбетті. Бәкітлік барлықтың негізі? Өзіңнің қолыңда, үш білен ешедім тұрмышым юлында. Өз тұрмышын қәр яқлап өрнек оларлық бейіклікте тұтқан. Көңілдерде жылы хисләр сұқлану тудырған Зихре апаға исәнлік саулық тілеп қалабыз. Роза Диатулина, Татарлар, Яшыл Үзән районы, Васильева бистәсе. Ульяновск өлкәсендә татар язучыларының ел сайын диярлек дистәгә якын китабы басылып чыга. Шушы көннәрдә генә 50 язучының әсәрләрен үз ишенә алган чираттагы Сембер язлары китабының 6-нчы чыгарылышы дөнья күрде. Әлеге басмага 18-нче гасырдан башлап бүгенге көнгә борынгы Сембер төбәгендә яшәп иҗат итүче язучыларның әсәрләре кергән. Бу уникаль китапны укучыларга тәкъдим итү кичәсендә безнең Ульяновскидагы үз хәбәрчебез Рамис Сафин катнашты. Ульянск өлкәсендә гомер итүче татар язучыларының сайланма әсәрләреннән тупланган беренче Сембер язлары китабы моннан нәкъ 22 ел элек 1996 елда дөнья күргән иде. Ул чакта әлеге китап өлкәдә татар телендә чыккан беренче китап буларак сембирләр өчен иң кадерле бүләк итеп кабул ителде. Инде бүген сембирләрнең кулында яңа, аның 6-нчы чыгарылышы. Бойтак еллар узса да Сембер тарихында беренче татар китабы чыккан көннәр күпләрнең әле дә хәтерендә. 1996 елда Мәрхүм Кыдыс абый Сафиуллин иде ул вакытта мәдәният оешмасы менә Иркәм абый белән бергәләп чыгарганнар иде аның беренчесен. Анысын да безгә чыгарга туры килде. Симбирский книга нәшрияты аркылы чыкты ул. Әлбәттә, бу эшнең дәвам итүе шатландыра. Ульянск татар язучыларының 20 ел дәвамында басылып чыккан барлык китаплары да өлкәнең татар мәдәният үзәгендәге мәгариф һәм сәнгать музеенда сакланалар. Аларның гомуми саны бүген 100гә якынлаша. 6-нчы чыгарылыш әзерәк үзенчәлекләрәк булды инде. Анда безнең бүтәннәреннән аермалы буларак ул иң зур, иң калын китап булды һәм анда авто кергән авторларның саны да иң күп күләмдә 50 автор кергән анда. Шуның 15-се безнең төрле җирләрдә яшәп иҗат итүчеләр, ә шуның 34-се бүгенге көндә безнең төбәктә яшәп иҗат итүче, өмет белән хезмәттәшлек итүче авторлар. Сер түгел, бүген матди мөмкинлеге булган байтак язучылар китапларын үз хисабына чыгара. Ләкин ни кызганыч, барлык каләм ияләренең дә андый мөмкинлеге юк. Безнең өчен бик зур табыш бу. Сембер язлары китабы. Күп язучыларның китап чыгарга мөмкинлекләре юк. Шуңа күрә бу китапка керү бик зур дәрәҗә безнең өчен. И алдагы көндә дә шулай булсын иде безнең мөмкинлекләр тагын да чыгарырга. Өлкәнең татар автономиясе төбәктә яшәүче язучыларның иҗатын халыкка җиткерү, аларның исемнәрен Сембер татар әдәбияты тарихына кертү максаты белән 2 елга бер тапкыр шундый тупланмалар әзерләп чыгара. Әлбәттә, өлкә хөкүмәте дә шактый гына ярдәм күрсәтә. Безнең Сембер төбәге әдипләребезгә бай, борынгыдан килгән бу Сембер яклары әдипләргә бай як. Шуның өчен безнең язучыларыбызның әсәрләре алар шигырьләре дисәң тапмагыз, тегеләре дисәң әкият тегел, шуның өчен шын күңелдән язылган әсәрләр бу Сембер язар альманахына сыйдырылды. Анда бер 50 ләп автор. Алар тагы да күбрәк тә бөтен сенекен җыештырып бетер булмый. Шүпрәле районында яшәүче шагыйр, берничә китап автор Азат Вахитовны Ульянск өлкәсендәге каләмдәшләре белән күптәнге дуслык һәм күршелек җепләре бәйләп тора. Сембер язларына да аның берничә шигыры кергән. Китапка кергән берничә шигырымны только сыннан язылган бер кагыда кермәгән әсәрләремне тәкъдим иттем һәм алар уңышлы гына урын алдылар. Азат абый Сембер язлары китабы чыгуына багышлап яңа язган шигырын да алып килгән. Тәрәз алдым ак карларда әле әкулымда Сембер язлары. Шигри гөлләр чәчкән бу китапка татар җанлы егет кызлары. Сембер язларына әле башлап кына язучыларның язмалары керү дә игътибарга лаек. Авторлар арасында төрле һөнәр ияләре бар. Яшьләр дә байтак. Бар безнең ул яктан байлыгыбыз бар, яшьләр арасында бар, Аллага шөкер.
Шонсы ихтибарға лайық. Китапны оқушыларға тәқдим ету кешесінде китапқа кірген шиғырларыны, һәм әсәрлерден үзіклеріні келген тамашашылар өзләрі өк оқыды. Қайда кімнер білен ұшырашсам да, Уфа, Қазан, Туған яғымда, Алтай жерлерінде, рус тілінде, сенің хақта сөзім тілімде. Ұшырашуда шығыш ясаған язушылар білдіргенше, олар үшін яңа китап шығу ғойләді бала туған кібік. Шыма көре олар, әлгі китапны әзірләуді, һәм бастыруда ярдәм итушілерге рәхмәт сүзләрін қызғанмадылар. Ульян татарлары молодец, ижатта ешілдер, һәм анысы меңа бигрек ташалы үсеш бар. Үсеш болған халықта келешек болашта, келешек болған халықта үміт. Әлбәттә инде бу сымбірлернең уртак уңышы. Хәзерге көндә алар өлкәнең Димитровград шәһәрендә яшәүче татар язучыларының әсәрләреннән торган Шираттагы Мәләкәс таңнары дигән китапны әзерләү белән мәшгул. Аны чыгару өчен өлкә губернаторы Сергей Морозов 300 мең сум күләмендә акча бирү турында карарына кул куйган. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар. Бүгенге менә шулар, хөрмәтле тамашачыларыбыз, иртәгә, ягъни 9 май көнне бөек бәйрәм уңаеннан сезгә татарлар тапшыруының махсус чыгарылышын тәкъдим итәрбез. Бөек җиңүгә 73 ел. Безгә бәхет бүләк иткән батырларыбызның исемнәрен онытмыйк. Хөрмәтлек, сау булыгыз.